ортасына сабан туы атларысыман. Мәйдан керек бізге, мәйдан керек. Біз бит күрәшшілер затынан шығып бастық, нәк ұртаға бастық. Көрсін заман кімнер шыққанын, күрәшірбіз тілге үзілгенше, билін сындырғаншы дұшманның. Сынды биллер, мабитлар сынды, инсе аша сілтіп атқаншы, қысты Мұса, қысты дұшман билін, ақ сілгісі қанға батқаншы. Біздің қолда шулық сілге бүген, бұл күрәшші халық білгісі. Сілге таза, ғасырларны кешкен күрәшшінің керек зиллісі. Тамыралды күрәш ортасына сабан туы атларысыман. Біздің майдан шаулы планета. Біз бит күрәшшілер затынан. Үзе китте. Үзеннән соң һич кайчан буйыкмас шат йөзен, шаян күңелен, газиз халкы яраткан кабатланмас рольләрен калдырып, Татарстанның халык артисты Хәлим Җәләй безнең арабыздан мәңгегә китеп барды. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Әле кайчан гына Хәлим ага 80 яшьлек юбилей кичәсе алдыннан студиябызга килеп, тормыш фәлсәфәсе белән бүлешкән иде. Безнең телерадиокомпания өчен ул гаилә әгъзасына әйләнде. Татарстан радиосында чыгучы «Мин әтине өйрәтәм» тапшыруында Хәлим абыйның кабатланмас тавышын һәр тыңлаучы зарыгып көтеп ала. Юбилей кичәсендә ул якыннары, яраткан тамашачылары янәшәсендә бар гомерен багышлаган Яраткан театрында тулы заллар җыеп үткәрде. Бүгенге тапшыруда без Татарстанның халык артисты, Абдулла Алиш премиясе лауреаты Хәлим Җәләловның якты истәлегенә багышлап, әлеге матур мизгелләрне искә төшерербез. Аны халык артисты түгел, халыкара артист дияләр. Театрның баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев сүзләренчә, Колумбиядан, Кытайдан, Франциядән режиссерлар актер сорап килгәндә һәр вакыт нәкъ менә Хәлим Җәләлне сайдылар. Шулаймы, юкмы, монысын без аның үзеннән сорарбыз. Хәлим абый, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез, Азилә сеңлем. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Әйе, менә моннан 5 ел элек сезнең инде 75 яшьлек юбилей кичәгездә Фәрит ага Бикшәнтәев сезне нәкъ менә сезгә халыкара артист дигән исем бирә. Һәм Худайга мең шөкер, 80 яшьлек юбилейгызны да сез яраткан тамашачыларыгыз белән каршы аласыз, шулай бит? Шулай дип әйтте. Ләкин инде ул халыкара дип Кытай, Франция шул бер мәртәбә булгандыр инде шундый сүз. Булса да бер әйткән бит. Һәр кешегә бит әйтелмәгән сүзләр. Менә 5-нче көнне дүшәмбе көн була ул 5 апрель минем туган көнгә багышланган шигъри музыкаль кичә була. Шигъри музыкаль. Бу инде теге гадәттәге бер спектакль уйнап үткәргән юбилей түгел. Бу белән шиктер үзгәрәк. Моны мин үзем шулай теләдем. Монда шигърият, шигырь һәм музыка, җыр ниләр була, бию була. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тор, шәкер, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Бер үзе сәхнә тотучы Галиҗәнәп артист. Еллар аны үзгәртмәгән, бары чәчләргә генә кырау төшкән. Үз исемен афишаларга гына түгел, халкы йөрәгенә Хәлим Җәләй дип язган талантлы шәхес ул. Менә гомер буе бөтен татар шагыйрьләрен шагыйрь иткән кеше. Һәр берсенең әсәрен яттан белә. Менә мондый әйберне күз алдына безнең бер кемдә китерә алмый. Бер кешедә. Чөнки әйтеп куям, шул хәтле сәнгатьне, әдәбиятны яраткан чын талантлы артист. Монда сүз дә булуы мөмкин түгел. Инде менә кеше буларак, әлбәттә без бергә торабыз. Ул бер үзе чәй эчә алмый. Аңа кешеләр кирәк, сөйләшеп утырырга кирәк, кешеләрне хөрмәт итәргә кирәк, үз фикерләрен әйтергә тиеш. Монда тудык, монда үстек. Мындадыр безнең әҗәл, бәйләмеш бу җиргә безне,
Әңгіміз ғыз Тын да алмый тамашачы шигырь тыңлый. Тукай шигырьләрен. Хәлим абыйны бер башласа тиз генә туктатам диме. Талант бит дәүләт премиясе белән генә артмый. Ул премиясез дә Тукай иҗатын рияттан белә. Үзләре сүздән түбәннәр, күзләре тездән түбән. Эт кебек хаулап яманым, күз йомалар яхшыма. Хәлим Җәләйнең иҗат кичәсе дә нәкъ үзенчә шигъри рухта үткәрелде. Хәтта Татарстан президенты исеменнән чыгыш ясаучы рәсми вәкилләрнең дә котлавы кәгазьгә карамыйча йөрәктән әйтелде. Зур тормыш юлы узылган инде, халыкка хезмәт итеп, театрга хезмәт итеп. Киләчәктә дә Ходай мондан гомерне биреп, сәламәтлек биреп, тагын да шушы әйтер, сәхнәләрдә матур итеп, яңа рольләр тудырып, безне шатландырып, тамашачыны шатландырып, куанып, шатланып, гөрләп, иҗат итеп яшәгәнсең. Сөйкемле сөяге барлыгында язам дисә каләме, уйним дисә һәр вакыт роли бар дип тә искәртте иҗат кичәсендә чыгыш ясаучылар. Ә якташлары авылыбызга асфальт җәйдерүдә башлап йөргән олы солтаныбызның солтаны ул дип Хәлим абыйга гомер буе рәхмәтле булуларын җиткерде. Барлык балык бистәсе халкы һәм районыбыз башлыгы Илдар Рәшит улы Таҗетдинов исеменнән сезне күркәм юбилеегыз белән ихлас күңелдән котлыйм. Олы Солтанның солтаннары Камал театрында икәү. Алар икесе дә Балык бистәсе районыннан авылдашлар, хезмәттәшләр дә, ә дуслык ныклыгы ярты гасырдан артык гомер белән сыналган. Biz аның белән хәтта мәктәптә укыган вакытта ук уже концертларда катнаштык икебез. Һәм мин укырга кергән вакытта әйттем, менә яше җитмәде, теге мәктәпне бетерә алмады, әле безнең тагын бер талантлы кеше кала дип әйтеп кергән кеше мин аның турында. Ул комедиядә уйный, ул катлаулы драматик рольләрендә уйный, фарс кирәк булса фарсында уйный торган күп төрле диапазонлы артист. Сүз жалған болмасын жігітлер, шүре жігірді уақытта мен хажабзағызға. Әғузі бисмилланы оқып алдым. Қойдам алай, немесі ол сенің әғузіңні біләміне, ата да ата. Шыннан ашып шықты жігітлер. Жанған кесеулерін алдым да малай. Әйді немесілерге тондырға. Артист булу өстәвенә Хәлим Җәләй бик күп студентларның остазы да. Ул миңа һәр вакыт булышты. Ничектер менә ул мине үзе якын китерде һәм монда килүемнең дә төп сәбәбе үк түгел инде бәлки. Бер өлеше Хәлим абыйныкы бар. Хәлим абый, менә яңа чыккан пьесада дип әйтегәндә, ул Артур Шәйдулла пьесасы буенча куелган Сагынырсызмы спектаклендә сез бик үзенчәлекле роль башкарасыз. Әлбәттә, инде ул сезгә туры килә, сез анда улы кешене уйныйсыз, һәм Картлыга туры килә. Һәм сез яшьлегегездә дип әйтегәндә, менә балаларыгыз сезнең театр юлын сайлый бит инде, һәм сез моңа ничектер күнекмичә аларны өйдән куып чыгарасыз. Менә шуңа бәйле сорау бирәсе килә, үзегезнең менә тормышта театр юлын сайлаганга үкенгәнегез булдымы кайчанда булса? Баштагы сүзегезгә җавап. Әйе, шундый спектакль Сагынырсызмы куелды. Һәм ул бүгенге көндә бик уңыш белән бара. Башта беренче укыганда менә дөресен әйтим, ничектер күңелгә бик ятып бетмәгән шикелле тоелган иде. Ләкин баш режиссерыбыз сәхнәгә куйганда анда кыскартулар, өстәүләр кертте. Һәм бу менә дигән спектакль килеп чыкты. Анда әгәр карасагыз аны сюжетын, анда бит бөтенсе гөнаһлы кешеләр җыелган. Кайсы чигән малайын кыйнап үтергән, кайсысы авылны жандырган. Менә без инде, мәсәлән, без уйный торган роль театральныйга кергән өчен баласын идан куып чыгара. Ә минем менә икенче соравыгызга килгәндә, мин алай үкенергә туры килмәде. Бер кайчанда театральныйга киткәнгә үкенү булмады. Мин бит башта мәктәпне бетергәч тә авыл хуҗалыгы институтына инженер-механиклар курсында укыган идем факультетында. 2 курс ярым беткәч, 3нче курсның яртысында мин аннан документларны алып, әле бирми җирттеләр. Алып тәвәккәлләп театр техникумына, училищесына тапшырдым. Тәвәккәлләп һәм ничектер мин язмышымны менә хәзер инде шушы яшькә җиткәч уйлыйм. Дөрес сайлаганмын дип уйлыйм инде. Аны
кеше ничек кабул итәр, кеше бу сүзләремне. Ләкин мин үземне шулай дөрес сөйләгәнмен, бәхетле юлдан барганмын дип уйлыйм. Төрле чаклар булгандыр. Ул бит адам баласы әүлия түгел, ялгышкан чакларда булгандыр. Ләкин театрда эшләү ул үзе бәхет, әлбәттә. Мин шулай дип кенә җавап бирә алам. Әтиәнегез ничек кабул итте сезнең әлеге карарыгызны? Ягъни театрга китү юлын алар кабул итә алдымы соң? Бу инде үзе аерым бер тема, монда озаклап сөйләп тормыйм. Әни әлбәттә кабул итмәде. Минем абый эшлидер, райком 2нче секретарь булып. Ул килеп җитте. Да, мин инде экзаменнарны тапшырган идем, кергән идем. Мәктәп сүзегезне әрәм итмәгез. Бүтән туганнарым бөтенесе әйбәт кабул иттеләр. Шатланып, Аллаһта инде мин бөтен ул теге Вахитов клубларында җырып, мин хәзергә караганда популяррак име вакытта. Үзешәндә җырганда. Менә шунда башка абыйларым кабул итте. Менә әни соңыннан нитмәде, уйнаганнарны күреп, инде яши башлагач, бик разый булды. Абыйда шатланды. Хәлим абый, әлбәттә инде тамашачыларга сезнең бүгенге көнегез кызыклыдыр дип уйлыйм. Менә хәзерге вакытта ниләр белән шөгыльләнәсез сез? Бу хәзерге вакытта бу яшьтә инде әллә ниләр эшлим, күктән йолдыз тотам дип сөйләп җырып булмый, шулай бит. Ул бик дөреслеккә туры килмәс иде. Дөрес, әле хәзергә менә бүгенге көндә театрда уйнап торырга әле рольләрем бар. 5-6 ролем бар. Ул бик күп. Бу яшь өчен бик буш вакыт, беләсезме? Хәзер безнең әйбәт итеп, менә әйбәт ял итеп үзе дә эшкә керә. Әйбәт йоклау, әйбәт менә иртән җырып кайтулар. Мин инде мәчеткә дә барып кайтам бит. Буш торган юк. Аннан соң мин әдәбияттан бер дә аерылганым юк. Менә хәзер инде элек укыган китапларны кат-кат карыйсың, вакыт булгач, икенчерәк кабул итәсең, шулай. Менә шулай үтә көннәр. Көннәр бу яшьтә бик тиз үтә икән. Менә сизелми дә. Шундый үтә көннәр. Хәлим Җәләлне без бит әле язучы буларак һәм тәрҗемәче буларак та беләсез. Менә хәзерге вакытта иҗат итәсезме? Сез инде язучы буларак дип бераз арттырыбрак җибәрдегез шикелле. Дөрес, мин язучылар союзы члены. Әкиятләр 5 әкият поэмам чыкты. Аннары аерым китап булып чыкты. Аннан соң инде менә Кала күпер дигән автобиографик китабымны аны бик яратып укыйлар шикелле. Мин анда үземнән көлебрәк әзрәк яздым инде. Шул мәҗәле бит нитәләр. Хәзер инде теге бик язам дип әйтеп булмый. Күбрәк укырга инде вакыт. Хәзер бу яшьтә инде нинди. Менә без әйтә башладык, сезнең бүгенге көнегез әлбәттә тамашачыларыбызга кызыклы дип әйеме? Һәм минем өстәп әйтәсем килә, сез бит менә хәзерге вакытта дип әйтгәндә Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе оештырган "Мин әтине өйрәтәм" радиоспектаклендә дә төп рольләрнең берсен башкарасыз. Азилә, бик урынлы һәм вакытлы сорау бирдегез. Мин бу тапшыруга бик рәхәтләнеп киләм, теләп киләм. Мин аның нинди тапшыру икәнен беләм. Һәм менә сезгә бер мисал, әле менә үткән безнең гәзит дигән газетада бер ханым язган Мөслимнән. Менә шундый тапшыру башланды. Искиткеч тапшыру, кирәкле тапшыру, һәрбер татар кешесенә мин моны карарга тәкъдим итәм дигән. Бу әлбәттә инде җанга май булып ятты, шундый күңелле булып китте. Мин анда катнашучыларга бөтенесенә укыдым, әйтәм, менә нәрсә белән шөгыльләнәбез без. Бу бик игелекле, изге гамәл дип карыйм. Чөнки быел татар телен саклау һәм үстерү буенча комиссия эшли, шулай бит. Аның башында безнең инде бик танылган Марат Гатафович Ахметов тора. Менә мин ул кешене бик күптәннән беләм. Ул Балтачның башлыгы, Балтач районында башлык булып эшләде. Һәм без аның бер чарасына бардык, Хайдар Бигичев, Зөһрә Сахабиева барган идек концертта катнашырга. Һәм шунда мин беренче мәртәбә ишеттем район җитәкчесенең чын татарча, чын әдәби телдә матур итеп сөйләгән. Һәм ниткәч чара битте, чәй эчкәндә килеп кулын кыстым мин әйтәм, рәхмәт, Марат Гатафович. Безгә артистларга менә кемнән, менә сездән, нәкъ менә сездән өйрәнергә кирәк икән дидем. Һәм менә бүгенге көндә ул комиссияның башлыгы. Минем
бик зур үмітім бар. Чөнки хәзер шундый заман күп кенә район үзәкләрендә татар мәктәбе юк. Бу бит котышчан. Ә менә Марат Готовевич йөри, һәм теге район башлыклары ватып җибереп татарча сөйләшергә мәҗбүр булалар. Мин тыңлыйм, хәзер бик зур эшләр башкарыла. Әлбәттә, без аннан соң шуны әйтә, без аңа һәр яктан бу комиссияга ярдәм итәргә тиеш. Радио, телевидение, матбугат, артистлар ул ярдәмгә һәр яктан ярдәм итәргә тиеш. Хәлим абый, бик зур рәхмәт сезгә бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, шулкадәр күтәренке рух бүләк иттегез безгә. Әлбәттә, инде сезгә исәнлек, саулык һәм әлбәттә уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Незваный гость хуже татарина. Шагыйрьнең шушы мәкалгә җавап итеп язган шигыре. Шакырылмаган кунак татардан яманрак. Җилдерде ул тала атларында, көслә чиртеп, аю битте, көрәш белән биеклекләр алды, заманына лаек биеклек, дастаннары аның урда кебек, жан яулаган, алга күченгән, шакырылмаган кунак булып үткән татар дошман өстеннән. Шакырылмаган кунак булып кергән зимниларга, перекопларга, шакырылмаган кунак булып кергән Паулюс качып яткан йортларга. Шакырылмаган кунак булып кергән, яман кунак булып Берлинга, шакырылмаса да утырган ул өстәл артындагы урынга. Тос күтәргән гази нурлар өчен, тос күтәргән Җәлиле өчен, күтәргән ул туган иле өчен, күтәргән ул үз иле өчен. Тезләнүне белми татар халкы, дошманнарны җиргә яткыра. Шакырылмаган кунак татардан да яманрак диләр. Хактыр да, үзеннән яманрак татар. Дошман барда җирдә, үч барда. Шакырылмаган кунак дошманнарга, көтеп алган кунак дусларга. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе коллективы якыннарының, туганнарының тирән кайгысын уртаклаша. Хәлим Җәләй безнең күңелләрдә шат күңелле булып мәңгегә истә калыр. Шапқан паку саларым ипсенеді. Кемінер тілек тіләдейкен безге рамай айырылышып гомер